Күңел. Қойларға ұшасың, нәрселер күтәсің. Қой вақыт уйлар, хислер, әлігіне ояққа басқан шібішлер сыман, бір нәрсе білместен, бірне ойламастан, тігінде мұнда түртілелер. Қойдадыр борырға, недір ішлерге тілейлер. Ләкин олар әлі үзлерінің қойда борасыларында, не ішлерге тілеулерінде білмелер. Ярыла, оларны керек орнына юнәлтірге оқалаң жетсе, жетмәсе. Адам көңілі қарырман кебек шытырманлыдыр. Туба кебек түпсіздір. Түн кебек қараңғадыр, обаға шешегі кебек көрінмейдір. Түшсәң, көзлер ошағына түшәрсің адам көңіліне. Кіші көңілі түпсіз деңгіз. Оның түпкірлерінде не нәрсе ятканын дос ишләре, яқыннары ғана түгел, кіші дегеннің хәтті өзі дә біліп бітірмей. Һәм біліп бітіре дә алмай. Андый құдырет берілмәгән адам баласына. Кіші көңілі ник бұлай ялғызақ бұлай екен. Кеше сиңа гали, бүйек, фәрештә кебек мәхсум, шешкә кебек самими булып тойылган затлар ник бүген булай гади бер әйбергә, түбәннәр түбәненә әйләнеп калалар икән дә? Ник син кеше аның турында бөтенләй уйламаган, бөтенләй бар дип тә белмәгән җан ияләре бүген кичәгеләрен оныттырлык сихри куәт булып балкып чыгалар икән? Кеше уй хыялга батса, шуның 100-95 өлеше үз хакында булыр диләр. Үзең турында гына уйлауны куеп, туганнарың, дусларың, якыннарың хакында күбрәк уйлансаң, хәстәрлек күрсәтсәң, мактану я борын күтәрүләрдә онытылар иде бәлки. Уйдан телгә күчкән сүзеңнең үлчәмле булганы яхшы. Үлчәмле булганының гамле һәм мәгънәле булганы кадерле. Уйда, хистә үз сүзлеләр. Шулай да бәйле үзара. Килешеп яшәү зур бәхет, килешмәү рухи яра. Уй-хис ярасы кул белән ясалган ярадан тирән, анды ярадан читләшә хәтта шулгап алган тирән. Хис уйдан туа, тугач канат җәя, уйдан кача. Уй тотам дип җирдән чаба, хис хыял күктә аша. Хис буйсынса ихтияҗга, яра бетә, син бәхетле. Буйсынмаса, синең йөрәк элеккечә җәрәхәтле. Уйланганда ниндилекне кисәтүче чама кирәк. Үз чамаңны бозулардан җәфа чигә бары йөрәк. Нешкә генә күңел
тирен, күңел ярам, качан әле түзелер. Күңел кылы, нишке Нишкәгенә күңел, күңел кылы, ширтмәгесез өзелер, өзелер. Кан саркыган тирен, күңел ярам, качан әле түзелер. Нишкәгенә күңел, күңел кылы, ширтмәгесез өзелер, өзелер. Кан саркыган тирен, күңел ярам, качан әле түзелер. Күңел кылы, кылдай нишкә, ялган масул үзелгәч, кылдай нишкә, моңлы зарлы. Бәгырьләрем киселгәч, киселгәч, нишкә генә күңел, күңел кылы, ширтмәгесез өзелер, өзелер. Кан саркыган тирен, качан әле түзелер. Нишкә генә күңел, күңел кылы, ширтмәгесез өзелер, өзелер. Кан саркыган тирен, күңел ярам, качан әле түзелер. Нишкә генә күңел, күңел кылы, ширтмәгесез өзелер, өзелер. Кан саркыган тирен, күңел ярам, качан әле түзелер. Кан саркыган тирен, күңел ярам, качан әле түзелер. Йөрәк сереңне таныш кешегә сөйләүе кыен. Андый серне туганыңа да сөйләмисең. Сөйләп зарлансаң, туганыңның бу миннән ярдәм көтә икән дип хафалануы бар. Серең гайбәткә әйләнүдән куркып, аны үзең белән бергә эшләүче дустыңа да сөйли алмыйсың. Әллә шуңа күрә бүген очрап, иртәгә аерыласы юл чыга тотасың да, эшеңә җыелган зарларны рәхәтләнеп бушатасың. Тормыш ыгы-зыгысы тормышның ямьле, кадерле якларында нык тойдыра. Кайгы белән шатлык, гам белән хәстәр, бәхет белән бәхетсезлек, яшәү белән үлем янәшә яшәмәсә, тормышның кадере дә, яшәүнең мәгънәсе дә беленмәс иде. Шулар хакында уйлану адәмне уйчан философ та итә. Аны тормыш фәлсәфәсе хакында уйларга сала. Фәлсәфә үзе инануга, иманга алып килешә. Димәк, философия диннән алдарак, борынгырак дигән сүз. Олыгайган сайын башта олырак уйлар туа икән шул. Кешенең кәйф сафасы, халык кылыгы еш кына сиңа да югарга тора. Ул әйбәт кәйф сафалы икән, синең дә кәйфең күтәрелә. Яманлыгы, хөсетлеге ташып чыкса, сине пычратып ташларга да тартынмас. Шундыйлардан саклый күр, Ходаем. Кеше күңеле аккан су кебек бер дулкынга 2 мәртәбә керә алмый. Ул дулкын агып киткән инде. Ләкин бер үк суга 2 мәртәбә кереп булмаса да, бер елганы 2 мәртәбә кичеп була. Икенче тапкырында ышанычлырак, кыюрак та кичәсең әле.
Моңғай көзім сенің кемшіліктеріңні, келішіп бітмеген жерлеріңні көре. Ләкин көңіл көзі мұның білән ризалашмай. Көңіл көзі білән моңғай көзі бәхәсләшә. Һәр йылдызның була үз яктысы. Һәр кайынның үзгә аклыгы. Күңелнең дә була мең төрлесе тугры каһарманы, сотлыгы. Күңелемнең күзләренә карап, төбәп карап сыным. Нендирәк? Йөрәк дигән нәрсә бармы анда? Я сыйганмы анда йөрәк? Күңел күзләренә карап сыным. Көрәш рухы бармы? Үч бармы? Башкаларга авыр булган чакта чәчрәп чыга алар көч бармы? Ах, бу аклык. Йылдыз яктысымы? Ак кайынга кунган адашып, күңел күзләрендә ак мәхәббәт. Йөрәк йөри шунда саташып. Ямсызлыгым күрмә, күңелемне күр.
Әгәр дә матурлык бүтән кешедә дә булса, ул матурлык булудан туктар иде. Һәр матурның күңеле ак түгел. Үз моңын оныткан бүтәннәр моңын ишетми башлый. Эчке тавышыңны тыңла. Ул кычкырып сөйләшмәс, кирәген әйтер. Кешенең матурлыгы күп вакыт үзен дөньяның бердән-бер дип ышандырудан тора. Әгәр кеше үзендә гел ямсызлык, кимчелек күреп яшәсә, ул мәңге бәхетле була алмый. Гаделсезлекләр, тормыш сынауларыннан чиста рух белән чыга алу кешенең иң зур бәхетедер. Зур нәрсә ул туйгыны вакытында авызлыклый белү һәм аның дилбегәсен акылга тоттыру. Ут белән суга уй тоташа. Кеше күңеле нәк көйсез көн кебек, бик тиз үзгәрүчән. Тамак тук булганда бүтән әйбер ямлы күренә. Матурлыкның күзгә кирип торганы түгел, күзеңне ачканы кадерле. Кешенең үз җаны җырласа гына, бүтәннәр җырын ишетә. Өмет тулы күзләр һаман күккә бага. Нәтиҗәсез әмма бар да вакыт ага. Бер-бер артлы үтә тора соры көннәр. Саташтырып, алга әйди серле өннәр. Я упкынга, я күкләргә, юк урталык. Бер тайпылсаң, көтеп тора әзер калып. Моңсыз көннәр, төссез яшәү, иссез гомер, вак мәшәкать, юк бар сорау, түбән хәзер. Булай гомер кичү, тере килеш үлем. Шәм яндырып, якты эзли нәүмис күңелем. Моңсуланма, күңел моңсуланма, юктыр бәхет булмас ул нимә. Ераклардан дәшә киләчәгем, үтәр юлың көлеп яз килеп. Хафаланма, күңел хафаланма, авырлыксыз кем соң яшәсен. Өмет береш таюларында, минем дә нәсем. Хафаланма, күңел хафаланма, авырлыксыз кем соң яшәсен. Өмет береш таюларымда, минем дә бар әле яшнәсем. Үтәр барда, үтәр икеләнмә, Кояш бер ул һәр бер күңелдә. Елмаермын әле бу тормышта, тоташ кышлар гына түгел. Хафаланма, күңел хафаланма, авырлыксыз кем соң яшәсен. Өмет береш таюларымда, минем дә бар әле яшнәсем. Хафаланма, хафаланма, авырлыксыз кем соң яшәсен. Өмет береш таюларымда, минем дә бар әле яшнәсем.
yılmayırman, taşı bağar ortak şadlıqlar. Yok sanırlar meni tanlauşular, sağınırğa yarı jırım var. Hafalanıma, көңіл hafalanıma, avaralıqsız kensın yaşasın. Ümit bir şıta yollarımda, benim de böyle yaşasın. Hafalanıma, көңіл hafalanıma, avaralıqsız kensın yaşasın. Ümit bir şıta yollarımda, benim de böyle yaşasın. Ümit bir şıta yollarımda, benim de böyle yaşasın. Benim de böyle yaşasın. Dünyасы tor bolsa da, көңілің кең болсын. Dünyası tor bolsa bulsun, көкірегі tor болмасын. Киімің кең болғанша, көңілің кең болсын. Кең көңілінің жүзі ой кебек, әйткен сөзі көңілге май кебек. Көңілі кішінің жүзі күн кебек, кірген жерін балқытыр гүл кебек. Кең фиғілінің ішінде асыл таш ята, тар көңілінің ішінде қара таш ята. Көңілі кеңнің дүниясы кең. Көңілің еркін болса, бәхетің кең болар. Көңілің кең болса, үйім тар деп қорықма. Көңілің кең болса, орын тар болса да сыйып бола. Көңіліңне кең тұт. Оғаш тамыр білән, кіші жүрек бәғір білән. Байлық жүректе малда түгел. Білегіңе тоянма, жүрегіңе тоян. Білек ойуда да бар. Яғни, хикмет білекнің физик юанлығы һәм мускул кішінде түгел, бәлки ғайретлі жүректе, оны зор тілекке юнәлдірген ақыл һәм ихтияр кішінде демекші. Біреуінің башы жүрегінде, біреуінің жүрегі башында. Бұл мәқәлі біраз аңлатуға мұқтаж. Жүрегі башында болса, ол кішіге жүрегі баш. Яғни ол хис һәм ашқынулар білән генә яшәүче, башсыз кеше булыр. Башы йөрәгендә булса, киресенчә, ул кешенең йөрәгенә акылы баш. Ул йөрәгенә юл бирмәс, хәтта артыкка китсә, хиссез, йөрәксез, бәгырьсез кеше булып калуы ихтимал. Кеше бәхетле булу өчен акылы белән йөрәге арасына көйләнеш, гармония булдырырга, акылы йөрәк җылысы белән сугарылырга тиеш. Татар җырларында акыл йөрәктән айрым нәрсә итеп каралмый. Мәсәлән, карлыгач кайын башында, канатлары айның кашында, ирмендә дигән ир-егетнең акыллары йөрәк башында. Ихтибар итегез, акылы башында түгел, ягъни үз алдына айрым яшәми, бәлки йөрәк башында. Бу сүздә уйлаган кешегә зур мәгънә, тирән хикмәт бар. Дөньяда адамның йөрәгеннән дә көчле нәрсә юк. Яшьтә түгел, йөрәктә. Йөрәк йөрәккә хәбәр бирә. Йөрәктән йөрәккә юл бар. Ак күңеленең аты да арымас, тоны да тузмас. Ак күңеленең йөзе күркәм. Ягъни, күңеле ак кеше эчке җылылык һәм күркәмлеге белән матур күренер дигәне.
Көңілі ашықның үні ашық. Көңілі ашықның yolu ашық. Көңілі қараның yüzі қара. Көңілің ақ болса, yüzің шат болар. Көңілің сақ болса, күннәрің шат өтер. Көңілі пақның yüzі ақ. Көңіл төпсіз дилер. Шулай мекен? Әші сөзлер түші юғала. Әрніп, шайпалы да сабыр ғына келешекке қарап yol алам. Көңіл төпсіз дилер. Шулай ма ол? Яқшылықның шеген табалмайым, берген сайын икілеті өсе. Изгіліктер ішлеп қарадым. Көңіл төпсіз дилер. Шулай ма ол? Кім үлшеген аның күлемін, ғалам сыйған аңа, жихан сыйған, дүния сыйған, шуны білемін. Yıldız güzelep kökке örele. Yaxşı sözüge küle şişime kibik. Qatı deşsen yeşke köngüle. Minim köngül gül şeşkedey nazlı. Aşı yarga tugele. Minim köngül gül şeşkedey nazlı. Aşı jildey qatı demesin. Salqın sözler bilen deşe kurma. Saqladı şeşkedey nazlı. Aşı jildey qatı demesin. Salqın sözler bilen deşe kurma. Saqla bir qirav demesin. Salqın sözler bilen deşe kurma. Saqla bir qirav demesin.
Йөрәк шулай бит ул. Каршылык күп булган сайын көчлерәк омтыла. Күңел тау күтәрә, шупшар күтәрү генә авыр. Күз яшы кешене җиңеләйтә. Кеше күңелендә һәр чак 3 сыйфат ятар. Аларның берсе гүзәл яшьлектер. Икенчесе гүзәллекнең үзедер. Өченчесе ахмаклыктыр. Яшьлек бик тиз үтүшән, гүзәллекнең гомере кыска булыр. Ахмаклык исә синең гомерең буена изәрлекләр сиңа ияреп йөрер. Җан сыкравы тән авыртуына караганда да хәтәррәк. Күңелне иң рәнҗеткәне көчлеләрнең көчсезләрне кыйнавы. Кеше рухы бер гарипләнсә, төзәтү ай-хайла авыр. Җаныңның ваклыгын сылтама заманга. Күңел бер кителсә, аны төзәтү кыен. Авырып терелгән кеше күңеленнән йомшак күңел юк. Авыруның иң яман ягы сызланулар, сыкранулар түгел, ә нәкъ менә кешелегең кимсетелү. Сине сүз белән, караш белән, игътибарсызлык белән түбәнсетергә, рәнҗетергә мөмкиннәр. Үз-үзеңне яклый алмаганда туган кимсетүдән авыр бер ни юктыр. Кеше назны алу гына түгел, аны чыгаруга да мохтаҗ. Балаларны өчен курчаклы уйный. Әнә шул эшләренә җыелган назны тышка чыгару өчен түгелмени? Озак вакыт тышка чыгармый торсаң, кеше күңелендә наз үлә. Телләрендә иркә сүзләр, җаннарында миһербан, күзләрендә нур сүнә. Яңа көнеңне әйбәт уй-ният белән башлау хәерле. Шунда гына үзеңә дә, бүтәннәргә дә шатлык, сөенеш, киләсенә өметләнергә мөмкин. Шул кадәр дә моңсу, йөрәккәйләр өзелергә торган яфрак төсле. Уйланганың бармы шул хакларда? Нишләтәсең кешене, әй, кеше? Кеше хәлен аңламаган әйтер. Яши бит ул көлә-көлә генә. Яшь аралаш көлү бит ул. Кеше үз хәлләрен үзе генә белә. Gamsiz buла almayım
Күңелләр үзеле, кыл ялгау, мөмкин эшләр булмас, йыгылырсың үзең сөрлеге. Гамсыз була алмыйм һич тә, гамсызләргә карыйм аптырап. Гамсыз күңеле салкын, ә бездә ут ялкын, яна йөрәк төрле ялкын. Кеше бит ул, серле бер табышма, аны шишеп, карау бик авыр. Табышмактай серле дөньябызда булу кирәк, җаным бик сабыр. Гамсыз була алмыйм һич тә, гамсызләргә карыйм аптырап. Гамсыз күңеле салкын, ә бездә ут ялкын, яна йөрәк дөрләп ялкынлар. Гамсыз була алмыйм һич тә, гамсызләргә карыйм аптырап. Гамсыз күңеле салкын, ә бездә ут ялкын, яна йөрәк дөрләп ялкынлар. Гамсыз була алмыйм һич тә, гамсызләргә карыйм аптырап. Гамсыз күңеле салкын, ә бездә ут ялкын, яна йөрәк дөрләп ялкынлар. Гамсыз күңеле салкын, ә бездә ут ялкын, яна йөрәк дөрләп ялкынлар. Яна йөрәк дөрләп ялкынлар. Хөрмәтле радио тыңлаучы якын дусларыбыз, әле сез «Күңелемнең күзләренә карап» исемле тапшыру тыңладыгыз. Материаллар Нәкый Сәнбәтнең татар халык мәкальләре, Гайса Хөсәйновның таштагы язулар һәм Дөньяда сүзем калыр җыентыкларыннан алынды. Әхәт Нигъмәтуллин, Галимҗан Гыйльманов, Лениза Вәлиева, Флёра Шарипова, Фирая Зиятдинова шигырьләре кулланылды. Әйне музыкаль яктан Вәсилә Фаттахова башкаруындагы «Нишкә күңел», Динә Гарипова башкаруындагы «Күңел» исемле җыр, Габделфәтсафин башкаруындагы «Хафаланма күңел», Сөмбел Билалова башкаруындагы «Назлы күңел» һәм Фәридә Тимербаева башкаруындагы «Кеше күңеле» исемле җырлар бизәде. Тапшыруның авторы Зәлия Хисами.